Районда хауынсылардың һәм малдарда яһалма касырусы белгестердің традицион конкурсы иң-иңдерде билдәләнә. Малсылык тармагының был бәйгеһе яхшы эшләрдә билдәләү, был һөнәрнең абруен күтәрү һәм белгестердің осталыгын камиллаштыру өчен үткәрелде. Быйыл традицион бәйгенең үткәрү урыны итеп фермер Радик Ишмуллиндың хужалыгы һайланды. Был осраклы түгел, чөнки төбәктә уңышлы эшләгән етәксенең фермаһында бүген 100дән ашу эре мал, 120 баш йылкы малы исәпләнә. Башлы эшләрен вакытында тамамланак, 200 гектар зерновой сәстегендә, 200 гектар кармавый культура сәстек. Бәйгенең төп шарты теоретик һәм практик өлештән торды. Хауынсылар гадәттәгесә һаву аппараттарын кору һәм йыю, һаву осталыгын күрһәтте. Һуңыннан һөттең сифатын билдәләне һәм баһалама агзаларының теоретик һорауларына җавап бирде. Яһалма касыруслар иһә теориянан тыш малдарның хәл торышын билдәләне, тикшерү күк талаптарды үтәне. Кайһы берәүләр тәүгә катнашмаһа, бындай бәйгеләр һәр вакытта ла көчөргәнешле үтә, чөнки һынаудар өчен бөтенләй таныш булмаган ят фермалар һайлап алына. Яһалма касыру ягынан төрле яктан отышлы плюс бер асиметр может 2000 лап жерде касырга может бер елда. Ауру да булмай, не да булмай. Ике саяктан өтле токомлы әйбәт семена алып, айлап касыртырга була инде. Булаларга ныклы була. Быйыл катнашучыларның санитар әзерлегенә лә җитди игътибар бүленде. Был иһә тышкы киемдең, кулдарның, эшләгән корамалдарның тазалыгына ла каты талаптар куелды. Эшкә яраплы карайм һәм нисектер яратып эшләйм, башкарам, яйдарымда яратам. Утык хәйрем бар, шуны 2 тапкыр һавабыз. Һәр вакыт надлап, йырлап һавабыз инде хәйрлады. Конкурс һөҙөмтәләре буенча иң яхшы һауынсы тип Тимер Булатов крәҫтиән фермер хужалыгынан Нурсилә Ишмөхәмәтова танылды. Яһалма касырусы белгестәр араһында югары бал Гайсар Буранбаевта. Бәйгене оештырыусылар билдәләүенсә, авыл хужалыгында үҙ эшен белгән тәҗрибәле белгестәр хеҙмәт итә. Күптәр өсөн был һөнәр быуындан быуынға тапшырыла килә. Конкурс һуңында хужалык етәкселәре өсөн семинар уҙғарылды. Унда яҙғы баҫыу эштәренә йомғаҡ яһалды һәм йәйге осорға бурыстар билдәләнде.